Ауылларның туган төбәкнең мәдәни мирасын саклау максатында Бөтен Русия халык санын алу кыссаларында авыл китапханәләре арасында әдәби туган якны өйрәнү марафоны уза. Әлеге марафонга беренчеләрдән булып Исанбай авылы китапханәсе кушылды. Бүгенге инде кичә литературный краеведческий марафон дип аталабызның бөтен район буйлап бөтен китапханалар, клубларда үтәчәк. Беренче булып Резефа Ильясовна молодец менә башлап җибәрде. Бу инде максат марафонның ниндирәк. Безнең һәрбер авылыбызда шушлай радиогабзыку китап язучылар, шигырь язучылар бар. Авыл тарихы турында язып чыгарган китапларыбыз бик күп. Бар авыл турында да бар ул. Ул китаплар китапханаларда бар, мәктәпләрдә бардыр дип ышанабыз. Әмма ләкин бөтен авыл халкы да ул китаплар белән танышып өлгерә алмый. Может, бөтен кеше китапханага да барып җитә алмыйдыр. Әнә шушлай итеп, залларда без җыеп таныштырсак, ул кешеләрне йөзеннән күреп, сөйләшеп, алар белән сорауларын биреп, сорауларына җаваплар ишетеп танышсак, бик әйбәт була. Мондый шаралар кирәк дип саныйбыз инде. Мондый шараларга олыларны да, өлкәннәрне дә, балаларны да чакырырга кирәк. Әлеге авыл советына караган Тәләкәй авылында биредә туып үскән бүгенге көндә югары яркидә гомер кичерүче Радик Акмалдин улы Зиязовның 2020 елда дөнья күргән Яңа чор дәресләре китабы белән таныштыру кичәсе әдәби-музыкаль чара узды. Әйткәндәй, Радик әфәнденең бу беренче иҗат җимеше генә түгел. Ул туган авылы Тәләкәйнең тарихи үткәненә багышланган Тәләкәй булмышлар, язмышлар дигән китап өстендә эшләп, үзен иҗади шәхес итеп таныткан иде инде. Birinci kitap 2016 yılda çıktı. Avul tarihine bağışlanan Tələkəy bulmuşlar, yazmışlar degen tarihi kitap. 417 bitlik kitabı. Onu özüm güne yazmadım. Onda iki tuğan singlimning oğlunun danisi var, ölüşü var. Bunsa buna neydi çıktı. Uzman yılda çıktı. Şehirler jayında. Яңа чор дәресләре китабы бөтенләй икенче жанрда. Шигъри җыентык итеп төзелгән һәм аның зур өлешен китапка бирелгән исем астында күләмле әсәр тәшкил итә. Китапка кереш сүзне якташыбыз шагыйрь Рафаэль Хафизов язган. Әсәрдә дөнья, тормыш, кеше язмышы турында уйланулар яки без яшәгән дөньяның асылын аңларга тырышу фикерләнә. Автор бүгенге җәмгыятьнең корылышын күрә белә. Җәмгыять үсешен билгеләүче эшкуарлыкның ничек барлыкка килүен кыю сүрәтли. Автор әсәрендә тормышның кире якларын гына ачу белән мавыкмый, яшәү матурлыгын хис-тойгы нурларына төреп, укучы күңелендә кабыза, яшәүгә көч бирә. Лирик герой киресенчә отылмаган, откан. Şehirlerde 330 koptikten artık anımla Яңа чор дәресләре деген минаны 100 bitlik bulsun deyip mina kalganların elekten yazılgan şehirlerin bilen ettiğimi Tuğlandırdınız. Özünden özü 90 yıl bek iske düşürde vakıyalar uzdu bitinde il taraldı, anda Komünistler Partiyası taraldı, hem başka türlü Яңа Bazar kilip çıktı. Şol temaga bir-birsine beyli tügül, şol şart turunda tokmaklar yaza başladım. Şol tokmaklar Тырабара мен айтамын, ол токмаклар вроде получается деп bir türlü жіпке тізе башлады менде. Шуннан хәтсіз генә язылды, бір 200 куплетлатны Яңа чор дәресләре дип, теге бизнесның беренче адымларыннан башлап, бизнес турында язып тамамладым инде. Менә кыскача гына шушлай менә китапны менә былтыр китап булды. Sponsorlar yardımında әлеге de bayağı özümüzün Tələkəy егетләре, оларға bağışlap buna şiiri de var. Fotoдағы егетләр, авылның оңганлары, yazmamına kitap, bitken sponsor bulganları deyip, buna onların fotoları orun aldı. Şu neydi? Alfa reklama degen OOO nəşriyyatında çıktın bu fala. Tirajı 300, kommersiya için çıkan kitap түгел. Özümнің tanışlarga bula getip şulay
Чарада үзәкләштерелгән китапханәләр системасы район үзәк китапханәсе директоры Ойгел Якупова, Илхам әдәби-музыкаль клуб җитәкчесе Клара Халиуллина, иҗатташ дусты Рәлиф Шаһалиев, Исәнбай авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Фәгыйҗан Зарипов, китапны чыгаруда спонсорлык ярдәм күрсәткән авылдашлары Илеш МТС җәмгыяте директоры Рәвис Зарипов, Әнис Калимуллин, укучылар һәм шигърият сөючеләр катнашты. Кичә барышында Радик Зиязовның «Яңа чор дәресләре» китабыннан шигъри юллар, моңлы җырлар яңгырады. Чараны эчтәлекле итеп китапханәче Рәзифә Мөхәммәдиева алып барды. Безнең яклар кояш, нурлар ягы, кунакчыллык ягы, җыр ягы дип исемләнгән бу әдәби марафон бик урынлы. Чөнки һәркем үзе яшәгән төбәкнең тарихын, нәсел ыруын, данлыклы шәхесләрен белергә тиеш. Үткәнне белгәннең генә киләчәге бар. Марафончыларга уңышлар теләп калыйк.